Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хөрмәтле дини кардәшләр, хөрмәтле мусламаннар. Әлхәмдүлилләh, безнең Шаманина авылында мәсҗид төзелеше бара. Без инде идәннәр түшәнек. Хәзер инде безнең кардәшләребез стеналар эшләй һәм дә түбәләрен матур сифатка, рәткә индерергә тырышалар инде. Һәм дә инде ошо эшләрне тамамлагач, был айда манара күтәрергә ниятләйбез. Һәм дә бұл эшләрне тамамлап, Алла Субхана Тәгалә насип итһә, без инде мәсҗид эчендә намаз укырга ниятләйбез һәм дә намаз укыр өчен мәсҗид эчендә әлбиттә йылы, матур, күркәм балас кирәк. Шуңа ла без үзебезнең кардәшләребезне кем теләй әҗер-савапка ирешергә сакырабыз. Ошо мәсҗидебезгә балас алырга, ярдәм итәргә, кемнең хәленнән килә, ошо изге эшкә кушылыгыз. Һәрбер намаз уку, һәрбер сәҗдә эшләү, һәрбер руку һәм Коръән уку ошо баласта, ошо ярдәм иткән һәрберебезгә мең әҗер-саваплар килеп торһа иде. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.